Тавыш санау комиссиясе 51 экземплярда сайлау бюллетене әзерләнде. Бюллетеньнәрне биргәннән соң, кулланылмаганнары юкка чыгарылачак. Тавыш бирү риза яки каршы графаларына нинди дә булса тамга кую юлы белән үткәрелә. Тамга бер үк вакытта ике графага да куелса яки берсенә дә куелмаса, бюллетень гамәлгә яраксыз дип табыла. Бюллетеньнәрне тутыру яшерен тавыш бирү кабиналарында үткәреләчәк. Комиссия бюллетеньнәрне ведомостька имза куйдырып бирә. Тавыш бирү турында тамга куйганнан соң депутатлар бюллетеньне урнага салачаклар. Актаныш муниципаль районы Советы депутатлары санын санының яртысыннан күбрәк тавыш алган очракта кандидат сайланган булып санала. Тавыш санау комиссиясе әгъзаларының тавыш бирү урнысын урнысын депутатларга күрсәтүне һәм ябып печатьләп куюны сорыйм. Рәхмәт. Бүгенге сайлауга 51 бюллетень әзерләнде, шуның 49-ы сайлау өчен депутатка тапшырылды. Икесе кулланылмаган бюллетень сүндерелде. 49 бюллетеньнең 49-ы за, каршылар 0. Шулай итеп, Актаныш муниципаль районында сайлауда катнашкан барлык 49 депутатның 100% тавышын җыеп, Энгель Фаттахов Энгель Наукович, сезне район башлыгы итеп сайлануыгыз белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез барыгыз исеменнән дә. Хөрмәтле Энгель Наукович, рөхсәт итегез сезне Актаныш муниципаль районы башлыгы итеп сайлануыгыз белән тәбрикләргә һәм президиумга чакырырга. Хөрмәтле депутатлар, муниципаль берәмлек башлыгы вазифасына алынып, муниципаль берәмлек уставы белән миңа тапшырылган вәкаләтләрне гамәлгә ашырганда, хәзерге һәм киләчәк буыннар алдында җаваплылыкны аңлап, Россия Федерация Конституциясен, федераль законнарын, Татарстан Республикасы Конституциясен, Татарстан Республикасы законнарын, муниципаль берәмлек уставын катгый үтәргә, муниципаль берәмлекнең халкының хокукларын, законлы мәнфәгатьләрен хөрмәт итәргә, сакларга, якларга, тарихи традицияләрне хөрмәт итеп, гражданлык татулыгына һәм икътисади потенциалны арттыруга омтылырга, муниципаль берәмлекнең чәчәк атуы һәм халкының иминлеге хакына үз вазифаларымны намус белән башкарырга ант итәм. Рәхмәт. Хөрмәтле депутатлар, утырышның эшен дәвам итәбез. Көн тәртибенең өченче мәсьәләсен карап күчәбез. Безгә район башлыгы урынбасарын сайлап китәргә кирәк. Район башлыгы урынбасары Актаныш муниципаль район уставының 42нче маддәсенең беренче пункты нигезендә район башлыгы тәкъдиме белән район советы депутатларыннан ачык яисә яшерен тавыш бирү юлы белән район советы вәкаләте чорына сайлана. Галимҗанова Рәйхан тәкъдим итәм. Без аның белән инде хәзер 2 елдан артык да бергә эшлибез. Ул юктан гына килмәде, әйтергә кирәк. Ул эшләгән авыл җирлеге барыбер инде ул по всем показателям, бөтен күрсәткечләр белән иң алдында җирлек дәрәҗәсенә җиткән җирлек юл. Гади җирлек түгел юл, Күҗәкә җирлеге. Монда хуҗалык җубые, чөнки хуҗалык булмагач, барыбер авыл башлыгына авыррак инде мәсьәләләрне хәл итү, бигрәк тә җирлектәге. Шуңа күрә, шуңа карамастан, анда матур гына итеп эшне оештырып, менә аның белән 2 елдан артык эшләйбез. Үзенең фикере бар, әйтә торган фикере бар. Авыл башлыклары тарафыннан хөрмәт ителә ул, чөнки ул бер вакытта да теге акны кара, караны ак ди торган кеше түгел. Шулай булгач, Минем дә аңа хөрмәтем зур. Бергә инде матур гына итеп менә сайлауларны бергә башкарып чыктык. Аннан соң җирлекләрдә булган социаль мәсьәләләрне бергә хәл итәбез бүгенге көндә дә. Шуңа күрә мин аңа тулысынча ышанып, үземнең урынбасары вазифаларына тәкъдим итәм. Хөрмәтле депутатлар, сез дә минем фикергә кушылсагыз әйбәт булыр. Шуңа күрә тавышка куям. Кем дә кем район советы председателе урынбасары итеп Гаяр Демьянова Рәйхан Филүс кызын сайлыйбыз ди, шул депутатларны кул күтәреп тавыш биргәнсез. Төшерегез, каршылар, битарафлар, тавыштан. Рәйхан, котлыйбыз сине. Әйдә, урыныңа рәхмәт. Чәчәк дә бар икән. Котлыйбыз. Хөрмәтле депутатлар, шуның белән безнең көн тәртибенә куелган мәсьәләләр каралып бетте. Дөрестән дә бик зур рәхмәт ышанычыгызны белдергәнегез өчен. Бары инде ул артында ышаныч булгач, эшләү дә икенчерәк. Шуңа күрә әйтәм бит, барыбер без сезнең белән ничә еллар буе бер команда булып эшләйбез. Мактанышны беркем дә килеп ясамас инде аны, без ясамасак. Шунда туган, шунда үскән бөтенебез дә. Әле безнең потенциал бик зур, эшләсе эшләребез бик күп, болай гына әйткәндә. Хәзерге заман барыбер менә урындагы җитәкчеләрнең үзләреннән күрәк тора дисәң дә дөресрәк була торгандыр. Бу кадәр республиканың ярдәме белән президентыбызга бик зур рәхмәт. Рөстәм Нургали Миңнехановка әйтәм, бу кадәр без эшли башлаганда мондый ниләр авыл җирлеге өчен юк иде дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә 40-тан артык программа, 30-дан артык аның авыл хуҗалыгы өчен. Шуңа күрә Альберт Галимҗанович, минем рәхмәт сүзләрен президентка җиткерегез, ышаныч белдергән өчен, ничәнче срокка кадәр мине тәкъдим иткән өчен. Аңа бик зур итеп рәхмәт. Шуңа күрә Алла бирсә, киләчәктә сезнең белән инде бергә матур итеп эшләргә язсын. Депутатлар составына килгәндә, безнең инде 25 яшь белән 35 яшь арасында 4 депутат бар. 35 белән 45 арасында 9 депутат, 46 белән 60 арасында 30 депутат, 60-тан югары 8 депутат бар безнең. 27 авыл башлыгы бит инде, хуҗалык җитәкчеләре 12, мәгариф хезмәткәрләре 4, медицина хезмәткәрләре 2, оешма предприятие җитәкчеләре 4, пенсия яшендәгеләр 2, эшмәкәрлек өлкәсендә эшләүче бер депутатыбыз бар. Ирләр 59%, 76%, хатын-кызлар 24%. Инде милли состав буенча иң олы депутатыбыз безнең Рафат Зармиянович, иң яше инде Ирек булып тора. Шуңа күрә менә шундый состав, тулы эшли торган команда дип әйтәм мин. Шуңа күрә безнең алдагы утырыш кагыйдәсе була инде комитетларны, үзебезгә комитетларны без ары үзебездән торабыз, район эшчәнлеге өчен ниндирәк юнәлешләр безгә кирәк, шул күзлектән әйдә комитетларны да бергәләп сезнең белән формалаштырыйк, тәкъдимнәрегезне бирегез, фикерләрегезне бирегез, бергәләп карыйк, комитетларга да барыбер әйдәп баручылар кирәк. Ну, соңгы созыкта да алай битараф түгел безнең комитет җитәкчеләре. Безнең бәхәсләшеп үткән утырышлар бик күп булды, комитет утырышлары, ул шулай булырга да тиеш, үз фикерен әйтүчеләр шулай булырга тиеш, ул киләчәктә дә. Шуңа күрә матур итеп комитетларны да формалаштырып, сезнең белән тулы вәкаләтле эшкә сезнең белән бергә керешергә язсын. Бик зур рәхмәт Альберт Галимҗанович сезгә катнашуыгыз өчен. Рәфкать җаны, рәхмәт сезгә. Алып барып, менә дилбегәне миңа тапшырганыгыз өчен, сезнең сүз бик күп әһәмияткә ия. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт һәм хөрмәтле депутатлар, сезгә бик зур рәхмәт. Илгиз, менә иптәшләрең, монда утырган иптәшләрең, бәлки барыбер сораулары бардыр инде, теге эчтән генә әйтмәсәләр дә. Менә ничек инде беренче мәртәбә менә шундый сайлауга главаны сайлаганда президент та килмәде, премьер-министр да килмәде, менә Альберт Галимҗанович килде. Әйе. Менә дөрестән әйтергә кирәк, сайлаулар үтте, беренче көннән үк яңадан сайланганнан соң президентыбыз көн саен я сәфәрдә, я очрашулар, чит илләрдән кешеләр килә, җитәкчеләр килә. Ул аның катнашы белән Казанда үтте. Менә Метшинны сайлаганда премьер-министр барды Чаллыга, Нижнекамскийга Азгат Ахмедович Сафаров барды. Һәм инде Әлмәткә Фәрит Хәйлов. Шуңарга аптырамагыз, менә республика җитәкчеләре үзе үзләре күренмәде дип. Но чыннан да үземнең чыгышымда да әйттем, без менә без бу сайлаудан соң берләштек, бер команда булды. Без менә президентның кушкан эшләрен эшләп йөрибез. Шуңарга чыннан да без президент исеменнән тәкъдимнәребезне чыгардык. Бүген әйтү әйтү сүзләр президент исеменнән булды. Шуңарга дөрес итеп кабул ителсен. Бик зур рәхмәт, Абдулгалмач.